Дуслар, ассаламу алейкум, Мейдан каналының караучылар. Эфирда лайыклы хит тапшыруы һәм аның алып баручысы мин Илгәрәй. Бүген лайыклы хит катнашучылар өчен бик тә әһәмиятле көн. Чөнки нәкъ менә бүген май айы җиңүчесе билгеле булачак. Алар өчен генә түгел, минем өчен дә дулкынландыргыч көн бүген, дуслар. Ни өчен икәнен белергә теләсәгез, тапшыруны ахырына кадәр карагыз. Ә без башлыйбыз. Тапшыруыбызны кунагыбыз белән әңгәмәдән башларга тәкъдим итәм, дуслар. Студиябызда бездә кунакта татар эстрадасының талантлы артисты, дуслар. Каршы алыгыз әле ул да булса Вәли Фазлы Әхмәтов үзе дип әйтик әле. Ассаламу алейкум. Рәхмәт, ва алейкум ассалам. Барыгызга да исәнмесез? Әйдә, Вәли, ничек хәлләр синең? Күптән күрешкәнебез юк. Әйе, рәхмәт Аллага шөкер, рәхмәт мине бу тапшыруга чакырган өчен. Майдан каналына зур иттереп рәхмәтемне белдерәм. Ай, рәхмәт, достым. Хәлләр Аллага шөкер, тормыш бара. Гаиләбез белән матур гына яшибез, балалар үсә. Күзәтеп торабыз, әфәрин. Менә шулай да менә яңалыкларга килгәндә, әле мин ишеттем, син урысча җырлар да җырлый башлагансың икән. Дөресме бу? Әйе, чыннан да дөрес. Ни өчен? Чөнки безнең Россиядә бит инде шулай күбрәк әйтик урыс теле. Әйе. Урыс телендә дә үземнең фикерләремне җырлар аша сынап барышын килде әле. Җиткерәсем халыкка җиткерәсем килә. Шуның өчен ул әйтик мөселман кызын да без яздырдык урыс версиясын һәм инде аңа Алла бирсә клипта төшерергә уйлыйм. Яра авторлары кем? Үзең язасыңмы? Сүзләрен шулай эзлибез инде, аны бит инде булай гына язып булмый. Шулай. Шуңа күрә инде без аны Салават Шаехов дигән композитор бар, ул Мәскәүдә тора. Без аның белән шулай җимләп, әкренләп, шулай текстында язабыз һәм музыкасында язабыз. Салаватка ялкынлы кайнар сәлам. Менә эстрадада яңа төркем оештырырга теләгең юкмы синең? Гомумән син бит кайчандыр үзеңнең шушы татар эстрадасында беренче адымнарны атлап килгән вакытта Казан егетләре белән башлап җибәргән. Шулай бит. Әле минем истә, мин сезнең җырлар белән үстем, чынлап әйтәм. Ләкин шулай да төркемнәр бит шулай да теге күбрәк була башлады дип әйтик. Ничек үзең карыйсың бу як? Төркем ул беләсез кемгә хас? Ул яшьләргә күбрәк хас. Картайдың что ли? Без инде юк, улыгайдык һәм инде ул барыбер төркемне алып бару, анда бит инде матур иттереп биясе дә бар. Шулай. Анда ничектер җигет булырга кирәк. Яшь җигет булырга. Һәм инде без чыннан да менә Казан егетләре булганда без барыбыз да яшь идек. Һәм безнең шундый дәрт бар иде, энергия, көч бар иде. Ул хәзердә бар инде, ләкин ул энергия бераз башкачарак инде хәзергә. Хәзер инде җиддирәк җырлар, команда талла дип кенә җырлар булмыймы бит? Ярар, әйе. Шуңа күрә инде менә хәзердә кешеләрдән күп менә ишетәм, сезнең чыннан да әйтәләр инде, сезнең чыннан да шундый төркем бик көчле булган. Бик көчле. Әйе, хәзердә аны сагыналар, хәзердә ул җырларны сагынып тыңлыйсылары килә дип әйтәләр инде күбесе. Һәм Instagramга да язалар, менә берничә клибыгызны куегыз, пожалуйста, дип. Шундый менә тәкъдимнәр даже килә. Балаларыңның нинди сәләтләре бар? Шулар турында әйтеп билсәң. Нинди сәләтләре күп инде. Балалар бит инде үсә баргач, аның нәрсә аңа кирәк, шуны алалар бит инде. Әйе. Мәсәлән, улымның әйтик шундый радио управляемые машинкалары белән шөгыльләнә инде. Бу бит инде бик шундый текә әйтик крутой нәрсә дип, спорт дип әйтик. Әлбәттә, әйе. Вот, алар аның машинкалары да кыйбат тора. Һәм инде соревнованияларга да барганда, анда бит инде тоже түләүле. Һәм шунда ул иң беренче урыннарны алып бара. Кызым әле яшерәк, ул конькиларга йөри,
гимнастикага да йөреп карыйбыз инде. Менә кая бала тели, Әйе. шунда без Биреп карар кирәк, шулай бит? Биреп карарга шунда алып барабыз, шунда ошыймы, юкмы, Үзе карар. Аннары инде күренә. Әгәр ошый икән, баланы йөртәбез. Әлбәттә, әлбәттә. Instagram белән бәйле безнең әлеге хит-парад, шулай да күпме Instagramда подписчикларың бар? Анда 3000-нән артык бугай, 7000-гә якынрак кебек истә. Вәли бик зур рәхмәт безнең тапшыруга килгәнең өчен. Алда да сине күрергә насыйп булсын. Алла бирсә шулай бит. Һәм әйдә үзең дә матур иттереп, үз теләкләреңне әйтеп булсаң, үз тамашачыларыңа. Илгәре сезгә зур иттереп рәхмәт. Майдан каналына зур рәхмәт. Аларның караучыларга зур рәхмәт. Зур рәхмәт шул лайклар өчен, тавышларыгыз өчен, безне караган өчен, безне яраткан өчен. Барчагызга да зур иттереп рәхмәт. Исән сау булыйк, бәхетле яшик. Һәм яратып әйтә торган сүзем, бергә булыйк, бердәм булыйк. Менә шул. Әйе. Рәхмәт, брат. Менә шулай. Опа, рәхмәт. Ken ak yavlık bulla gitken birinchi yıl mayuğunda şunda uk bulgan iken bələkəydən üretkenler fikirlərge uylarga göz timesin subhanallah imanlısın şunarga bala bulsan sen asılı taş usip jitkeş zur baylık Senin kibik şiberlerine bir koydan bulmay tabıp Sen git bizning ko'z qarasi Sen yulduzu har düşte Yanlarında sakta durar Askar ferişte Sen git bizning ko'z qarasi Sen yulduzu har düşte Yanlarında sakta durar Askar ferişte Korkmıysın bir niden de Allah'tan gına korkup Balkı eli bar dünyaga İslamның nuru bulur Biren üzlüp siyasini Koynыңda kökme balla Sen bit yaktı jür yüzünde İng bәхетле ana Bala bulsan sen asılı taş Usip jitkəş zor baylık Senin kibik şiberlerine bir koydan bulmay tabıp Sen git bizning ko'z qarasi Sen yulduzu har düşte Yanlarında sakta durar Askar ferişte Sen git bizning ko'z qarasi Sen yulduzu har düşte Yanlarında sakta durar Askar ferişte Müslümanlar yarada Sineşin kümelenna Batşalarda dervişlerde Başıya sinen alda Şun Müslüman kızığına Bәхетле була Allah Sen git bizning ko'z qarasi Sen yulduzu har düşte Yanlarında sakta durar Askar ferişte Sen git bizning ko'z qarasi Sen yulduzu har düşte Yanlarında sakta
Айгөл Закирҗановның гаиләсендә зур бәйрәм булган. Бердән-бер улының туган көнен билгеләп үткәннәр, дуслар. Улыма 13 яшь тулды. Быел 6-нчы сыйныфны тәмамлый. Үскәч кино сериалларда төшәргә хыяллана, актер булырга тели. Сәнгатьле итеп шигырьләр укый, җырларга, фотосурәтләргә, дизайн ясарга ярата дип сөйләде безгә Айгөл улы турында. Улыңны без дә чын күңелдән котлыйбыз, исәнлек, саулык теләп калабыз. Ә хәзер әкрен генә дуслар, без клипка, ягъни җырга күчәбез. Сабый чакта белмәсә дә барысын, үсә төшкәч улың сырады. Әти кая, нигә кайтмый диеп, кулларыма ятып елады. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларын. Кечкенәдән белми үсте улың, әти назын, әти кулларын. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларын. Кечкенәдән белми үсте улың, әти назын, әти кулларын. Буйга җитеп килә, бәхетләрен сорыйм Хөдайдан. Бар гомремне улым сиңа бирәм, күп газаплар күрдең булайда. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларын. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларын. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларын. Кечкенәдән белми үсте улың, әти назын, әти кулларын. Сулар кебек искә төшәр кылган ялгышлар. Бала хакын хөрмәт итмәгәнлегә аергандыр безне язмышлар. Сабыемның яннарында һәр чак терәк булды әби бабасы. Әти белән әнигә гомергә рәхмәт әйтеп кенә торасы. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларын. Кечкенәдән белми үсте улың, әти назын, әти кулларын. Кечкенәдән белми үсте улың, әти назын, әти кулларын. Рамил Хәйретдиновларның ураза тотулары турында әйткән дигәндә. Баксаң, Рамил ураза вакытында артык авырлык җыйган дуслар. Уразада кеше 5-6 килограммга ябыга, ә мин киресенчә тазардым. Ник минеке кешечә түгел икән ди Рамил. Бердә борчылма дустым, иң мөһиме сәламәт булырга насыйп булсын. Ә хәзер клипка күчәбез. Сихрләде
ишетеді сірлі көзлері. Құлағымда ишетіле назлы сөзлерің. Мин бәхетле синең белән бергә чагымда. Гөмерлеккә, гөмерлеккә булшы янымда. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Синең янда күңелкәем мәхәббәт сизәр. Йөрәккәем, йөрәккәем, син диеп тибәр. Bir қолыңны әйдә җаным атлый гел бергә. Минем генә сөйгән ярым булшы гомергә. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Каласы ирек. Хит парадыбызны Альбина Аврамова башкаруындагы Сине уйлап җыры дәвам итә. Бу көннәрдә Альбинаның кызы Гөлсиринге 1 ай булган дуслар. Ай-яй, ничек вакыт тиз уза бит, ә? Җырчы кызына багышлап бишек җыры язган. Аны Мәйдан каналының Instagramдагы сәхифәсенә кирип тыңлый аласыз. Ә хәзер дуслар, әйтегез бергәләп клипка күчеп, аны да күзәтеп алыйк әле. Шуны ярату белән янып яшим. Йөрәгемдә сөю ялкыны. Җырлар
Кайнар мәхәббәтне йөрәгемдә мәңге саклармын. Газаплы сөюгә түзәр өчен сабырлыклар кайдан табасың? Тән ярасы бит ул тиз түзәлә, тик түзәлми йөрәк ярасы. Язылгандыр минем язмышыма, сагыш утларында янарга. Һәр көн саен синнән хәбәр көтәм, назлы җилләр тәрәс какканда. Син бит минем шыдып йөрәгемдә, чәчәк атым сихри гөл булып. Бер аңларсың минем хисләремне, ул чагында инде соң булып. Бер аңларсың минем хисләремне, ул чагында инде соң Сиңа, ой, Азат Фазлыев уллары Аяз белән Ильяска багышлап җыр язырган дуслар. Әтием дип торган улларым бар, улларымны кочар кулларым бар дип җырлый Азат. Искиткеч җыр дуслар. Хәзер исә Азатның хитка әверелгән Сиңа җырын бергәләп тыңлап үтигәләр. Ә мин җырлап алгата дәвам итәм. Сиңа лина-лина-лина-лина. Матур сүзләр әйтә белмимен мин, зинһар өчен гаеп итә күрмә. Хисләремне җырларыма салып, аңлатамын тик үземчә генә. Сиңа сөйләрем сиңа гына, сиңа рәхмәт язсын булганыңа. Сиңа бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Сиңа сөйләрем сиңа гына, сиңа рәхмәт язсын булганыңа. Сиңа бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Күңелемә канат куя белдең, гашык итеп мине үзеңә син. Күзләр генә тия күрмәсеннәр, фәрештәләр булып күренәсең. Сиңа сөйләрем сиңа гына, сиңа рәхмәт язсын булганыңа. Сиңа бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Сиңа сөйләрем сиңа гына, сиңа рәхмәт язсын булганыңа. Сиңа бүләк итәм мин үземне,
Söyleseydim seni süyülerden Yaşasam da iki mertebele Barmiken ol dünya yüzlerini de Bizniki bir mattur yaşaganlar Sina Süyülerim sinağına sina Rahmet yavsın bulanına sina Böyle giden min üzümüne Bağışlayımın gımırımı sina Rahmet yavsın bulanına sina Böyle gittim min üzümüne Bağışlayımın ömrümü sina Sina Süyülerim sinağına sina Rahmet yavsın bulanına sina Böyle gittim min üzümüne Bağışlayımın ömrümü sina Bağışlayımın ömrümü sina Арыслан башкаруындагы Соңгы звонок жырының клибы Одыннар мәктәбендә төшерелгән дуслар. Бу мәктәптә Арысланның кызы укый икән. Клипта кызым, аның сыйныфташлары, укытучылары һәм мәктәп директоры катнашты ди җырчы. Соңгы звонок жырын кызыңның чыгарылыш тантанасында да җырларга насыйп булсын, Арыслан. Шоу баса алый, соңгы звонок тавышын Һәр көн сине күрә алу, бәхет идек классташым Соңгы дәрес, соңгы звонок Ник бераз тыңламадың Сүзсез генә сөюемнән Күземнән аңламадың Соңгы дәрес, соңгы звонок Ник бераз тыңламадың Сүзсез генә сөюемнән Күземнән аңламадың Күндә иртән сине көттем Алдан килеп дәрескә Юкса навык башлый идем Мин сине тәнәфестә Соңгы дәрес, соңгы звонок Ник бераз тыңламадың Сүзсез генә сөюемнән Күземнән аңламадың Соңгы дәрес, соңгы звонок Ник бераз тыңламадың Сүзсез генә сөюемнән Күземнән аңламадың Uzun tənəffüs şikilli Ayırılğan yıllarım Başlanır da yana dəris Kilibsən күк yılmayıb Соңгы дәрес, соңгы звонок Ник бераз тыңламадың Сүзсез генә сөюемнән Күземнән аңламадың Соңгы дәрес, соңгы
Регина Нур балачагында урамда концерт куйган дуслар. Апам билет сатты, билет урынына агач яфрагы иде. Тамашачылар җыелгач, мин җырларга һәм гармунда уйнарга чыктым. Беренче концертларым шулай узды ди Регина. Киләчәктә әлбәттә зур сәхнәләрдә концерт куярга насыйп булсын, Регина. Тырып карадың күзләремә, хәлләрең ничек дип сорадың. Утлар салдың минем йөрәгемә, мәхәббәт учагын яндырдың. Утлар салдың минем йөрәгемә, мәхәббәт учагын яндырдың. Җылы карашларың, елмаюлы якты йөзләрең, күз алдымда хәзер дәле, синең күзләреңнең нурлыгы. Күз алдымда хәзер дәле, синең күзләреңнең нурлыгы. Серле күзләр, Серле күзләр, серле күзләр. Серле күзләр, серле күзләр, серле күзләр. Очрашырбыз әле Ходай бирсә, ышанам мин күңелем көтәр. Бәйләнсә язмыш юлларыбыз, без буларбыз ышанам бергә. Бәйләнсә язмыш юлларыбыз, без буларбыз ышанам бергә. Без буларбыз ышанам бергә. Без буларбыз ышанам бергә. Соңгы арада Марат Гаримов бер-бер артлы җырлар иҗат итә дуслар. Җәйге җилләр җырын үзем башкарыйммы, әллә берәр артистка бирим микән дип икеләнә Марат. Дустым, минемчә ул җырны синең кебек эчтәлекле итеп башка берәү дә башкара алмас. Үзең җырла син аны, яме. Сибіп бизәр иде, юлга гөлләр төзәр иде, хисләремне мине әгәр аңлый алсам, Бәхеттәмен белер идем, сөю назга төрер идем, яннарымда минем азга гына калсаң. Җырым бул син, моңым бул син, бары миңа дигән ярты җаным, алсу таңым, сине яткан
синдә йөрәк шыгар булып тибә канатланып йөрим күрсәм сине читтән Хаялымны шын итүшем Тормышымны жыр итүшем Язым булсын китмә Китмә калсын иркәм Жырым булсын Моңым булсын Бары миңа дигән Ярты җаным Алсу таңым Сине ятка бирмәм Жарым булсын, моңым булсын, бары миңа дигән, ярты җаным, алсу таңым, сине ятка бирмәм. Сине ятка бирмәм. Ятка бирмәм. Дуслар, сезне бик тә талантлы һәм шибәр кунагыбыз белән таныштырырга телим, дуслар. Ул да ни булса, Гөлназ Агыбашева үзе. Менә безгә бик күп сораулар килә иде. Кем соң ул, таныштыра әле, кунакка чакыра әле дигәч, инде без әлбәттә чакырга булдык. Сәлам, Гөлназ. Сәлам Илгәрәй. Сәлам, кадерле тамашачылар. Ай, субханалла. Ничек хәлләр син? Ничек кирәк килеп җиттең? Кайсы яклардан килдең? Әйдә, үзең белән кыска гына таныштырып ал әле. Минем хәлләр бик яхшы. Рәхмәт сезгә чакыруыгыз өчен. Гөлназ, дөресен әйткәндә, мин ничегрәк сине таныштырырга белмим, чөнки син педагог та, һәм шул ук вакытта аккордеонистка да, һәм җырчы да. Кайсы шуларның сиңа теге йөрәгеңгә якынрак? Әйе, Илгәрәй, сез дөрес әйттегез. Ләкин миңа алар өчесе дә якын. Чөнки мин сәнгать мәктәбендә укытучы, параллель рәвештә аккордеонда чыгыш ясыйм һәм җырлыйм да, җырларга бик яратам. Аккордеон бит ул теге зур, мощный инструмент. Аны күтәреп тору ничек соң? Ну, әзрәк кенә бераз авыр. Теге билгә бәрә бит әле ул, ниме бит? Әйе, бар. Үзең кайсы яклардан син? Мин үзем Урай шәһәрендә тудым. Ул Ханты-Мансийск районында урнашкан. Әйе, бик ерак. Ерак Казанда караганда. Ләкин минем уку еллары Барда районында үтте. Беләбез. Аннан соң мин Казан мәдәният сәнгать университетын бетердем. Аннан соң мине әни чакырды, әйдә, кызым, Урайга китәсеңме? Мин әйттем, әйдә, барам. Шуңа күрә мин киттем, ләкин күңелдә булды хыялым. Казанга кайтырга кирәк. Казан инде, әйме? Әйе, Казан. Яратам мин Казанны. Шуңа күрә мин хәзер монда яшим. Алга таба да Казанда тагын да күтәрелергә, үзенең тамашачыларын табырга һәм киләчәктә үзенең сольный концертларын көтеп калабыз. Гөлназ, бик зур рәхмәт тапшыруга килгәнең өчен. Алга таба да сине көтеп калабыз. Һәм әйдәле, үз теләкләреңне әйтебез әле мәйданларга, үз тамашачыларыңа. Кадерле мәйдан тамашачылары. Мин сезгә иң беренчедән сәламәтлек, саулык телим. Сезнең бөтен хыялларыгыз тормышка ашсын. Сезнең гаиләләрдә шатлык, бәхет һәм мәхәббәт генә булсын.
Мин сезне яратам. Ай, субханалла. Бик зур рәхмәт генә килүең өчен. Бирәл бишне. Ничек, ошадымы аралашу? Әйе. Җиңел барды бит. Әйе, җиңел булды. Менә икенче ул тагын да яхшы булыр Алла бирсә. Әйе, ала бирсәм. Чулпан Ахмаджанова белән кызыклы хәл булган әле дуслар. Җырчы моторлык салонына барып чәчен ясаткан. Һәм өенә кайткач чәчен тараган. Менә сиңа мә, чәчен дөрес итеп тарыйсы булган икән ди Чулпан. Борчылма, и мөхиме, башың исән булсын дустым. Ә хәзер бергәләп клипка күчәбез. Yıldızı atılgan
Лайыклы хитның 10 клибын карадык. Мин май айының җиңүчесен игълан итәргә әзер дуслар. Ә сез әзерме? Димәк, кәнәфиләрегезгә җайлабрак утырыгыз. Сезнең тавышлар ярдәме белән лайыклы хитның май ае җиңүчесе кем дип уйлыйсыз? Татарстанның ат казанган артисты Чулпан Әхмәтҗанова дуслар. Шын күңелдән җиңү белән котлыйм сине дустым Чулпан. Ә мин исә сезнең белән генә түгел, ә лайыклы хит тапшыру белән дә сау булашам. Ләкин озакка түгел. Тапшырубыз июнь аеннан яңа форматка күчә. Һәм сезне берсеннән-берсе шәп алып баручылар көтә дуслар. Алар арасында мин дә булырмын. Шуңа күрә хушлашмыйм, ә киләсе очрашуларга кадәр генә дип әйтеп калам. Иң изге теләкләр белән сезнең илгәрәегез булды. Пока-пока.